Кешеләрнең көтәм үзләрен, кайтуларын ерак сәфәрләрдән, күзләренең төсе үзгәрә. Ул күзләрдән таулар карап тора, мөлдерәмә күлләр, диңгезләр һәм сагыну, шул сагыну аша аңлыйбыз да без тигезләр һәм игезләр тау белән тау кебек, шуер ташлар кебек шап-шома. Юллар безне кайда йөртсәләр дә бер ноктага килеп кушыла. Елмаясың килә, син чәчемнән сыйпаганда диеп үзгәрдең. Кешеләрдән берни көтмәгәнгә, кешеләрнең көтәм үзләрен. Ялгыз килгән җиргә ялгыз китәм, калган аның язмыш эше. Ул урманнан тотып алып кайткан киек сыман, юкса шул кеше бар тапканын, барлык югалтканын шәркәләргә салып кат-кат шайкый. Җанындагы кыннардан качып, мәгарәгә керә, җирне айкый, юк белмим, шул җанында кайчан галәм шартлап йолдыз атыласын. Янар таулар уянасың, әле җир күрмәгән, әнче табыласын. Күзләренә карамый да кайчан тоя үзе, бимазасын якны. Яна, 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 тынга каба, акылы аяк салкын. Ул һичкемгә яр да түгел, бар да, кияүгә бир аны, хәтиләндер. Авызлыгын чәйнәп, чабыш көтә, фатирларда яшәп кем беләндер. Көтә мәхәббәтнең һичбер очрамаган ил биегер, хатын һәм ваз ишаннан ул сөйгән. Тапмадың дип, ул булмадың тагы. Ул капшанып бара, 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 чатырманнан эс салмаган бәндә. Минеке бу дөнья һәм җир шары шапырына. Тик үзе дә хәтта үзенеке түгел, ил чорныкы, шәркәдәге ялкын түзми чакны. Авызлыктан ышкынырга теләп бергәләгән юк. Ышкына алмый, ышкынса да ышкына чапарып бәргән икән. Монда, бу урманда, ялгыш кулга төшкән бер киек ул. Уңыш елмаймаган бер суларда. Улый, җиңелмичә үзеннән мең тапкыр өстен көчне. Дөнья чигәсеннән тишеп уза. Калган инде Ходай эше. Алар өчен илең дә юк синең, телең дә юк, сөндер төшләреңне. Яшьлек хыялыдай бер катлырак булганга ул бик тиз ишәндеме безнең ире. Очсыз-гарак төшеп югалттымы үз кадерен, затын. Алар өчен без кылтырак кына дәверләрдә солтан булган халкын. Кемнең тәхетенә әверелер яңа җан йөгерткән кирмәннәрен. Әйтерсең бит кемдер канындагы дөньясына хәтта килмәгәнмен. Бик борынгы кояш астарында күпне күргән һәм бик күпне белгән. Әйтерсең мин әйтерсең бетмәгәнмен, янып әйтерсең башка тотмаган көндән. Оныт диләр, кайсы кышлауда син чыккан идең соңгы кабат кышлар. Тик онытма, кемгә ант китердең, һәм онытма, кемнән алдың биек. Әйтерсең без булмаганда җирдә, әйтерсең без тамактагы сөяк. Яшен белән юып, үбәнсенең ташларыңны хәрабәгә калган. Дөньялыкның кай җитенә барма сөйләшәләр, минем телдә һаман. Кайсы гына туфрак сугарылсын, кубарылсын минем тарих калка. Тәнкәләре, сөңгеләре, каберлекләр еламсырап ята. Әнә бик борын хатынлыгыннан күләгәләр күтәреләр. Иңрәп, мин аларның, алар мине таный. Һәрберсенә кушуш дага кирәк. Сөт тәмендә, сөю тәмендә
taraflı.